Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Нурҗетдин, сез матбугат өлкәсендә бик күп озак еллар эшләгән кеше буларак, әйтеп китсәгез иде, нинди тенденция күзәтелә татар матбугатында, кешегә нинди матбугат кирәк? Это бик озак түгел, 1982 елның 1 июлендә Ялкын журналының баш мөхәррире Роза ханым Хафизова мине Ялкын журналына мөхәррир итеп эшкә алган иде. Бу минем 4-нче курсны тамамлаган вакыт, алда 5-нче курс бар иде. 4-нче курстан 82 елдан эшли башладым. Бу күптірме, аздырмы? Бәлки кеше гомере өчен күптер, тарих өчен бик аздыр. Бу вакытында матбугат, шул вакытта безнең татар матбугаты бик күп төрле һәм бик кызыклы үзгәрешләр кичерде. Менә мин хәтерлим, ул вакытта бит 82 елда коммунистлар заманы, Советлар Союзы, бөтенләй матбугатның темасы да, журналлар да бүтәнчәрәк рухта басыла иде, бөтенләй темалар да үзгә иде. Һәм 90-нчы елларда матбугат үзгәрде 100%-ка. Мин аның кайсы якка борылды дип хәзер әйтәсем килми, ләкин 100%-ка үзгәрде. Менә 80-нчы елларда, 90-нчы елларга кадәр матбугатта кайсы гына журналны, кайсы гына газетны алма, моторлык турында, сафлык, хисалык турында, мәхәббәт турында бик матур мәкаләләр басыла иде. 90-нчы елларда кая авария булган, нинди үтереш булган, кем-кемне киштәгән, менә шундый матбугатта шундый фактлар, ул аналитик фактларда, мәгълүмати характердагы фактларда басып алды. Матбугат бәлки аның журналларның төшлекләре, төсләре матурайды. Чөнки ул төсле рәсемнәр белән чыга башлады, ләкин эчтәлек бик каралды. Менә мин әле бүгенгә дә истә 1989 елның 15 октябрендә Салават Күпре балалар журналында баш мөхәррир булып эшли башладым дип әйтсәм дөрес булмас. Салават Күпре журналын башлап җибәрдем нөлдән. Татарстан Язучылар союзы белән берлектә һәм Совет Фин оешмасы Point белән берлектә аның җитәкчесе безнең күренекле журналист Султан Сәлимҗанов иде. Һәм шул вакытта беренче төсле журнал дип әйтсәм дә була матур. Чөнки Салават Күпре 90-нчы елда иң беренче аның саннары Фин кәгазендә чыга башлады. Фин буяулары белән без буяуларны кәгазне Салават Күпрене Финляндиядән кайтарта идек. Финляндиядән бу бер кая юк иде. Россиядә мондый журнал юк иде. Хәтта мин хәтерлим, Россия язучыларының съездында Сергей Михалков безнең Салават Күпрене бөтен съездга күрсәтеп, менә татарлар балалар өчен нинди журнал чыгарып ята. Затлы Фин кәгазендә, мотор ялтыраклы Фин буяулары белән. Татарлардан үрнәк алагыз дип бөтен съездга селкегән. Менә шуннан башланып китте бу Салават Күпреның язмышы инде. Әйткәнемчә, журналлар, газетлар төсле рәсемнәр белән басыла башлады, ләкин эчтәлек бик каралды. Газетларны ачып укыйсы килми, чөнки белеп торасың. Кемнедер, каядыр кишләгәннәр, үтергәннәр, суйганнар, атканнар, бер кешенеме. Шундый заманнар иде бит. Һәм монда төп гаеп журналистларда иде. Төп гаеп. Менә русча әйткәндә жарыны фактлар. Шундый кайнар фактларны эзләп тираж арттырырга кирәк булды, диме? Шуларны күбрәк шулар хакында пычраклык турында, әшәкелек турында, бызыклык турында, үтереш турында күбрәк язсаң, халык аны әлбәттә күбрәк укый диме? Кызыксына бит инде ул. Һәм безнең журналистика менә шул юлга кирип китте 90-нчы елларда. Һәм менә мин бәхетем дип әйтәм, Салават Күпре әлбәттә аны фактлар турында без язмадык име? Бу балалар өчен, бу балалар өчен дә түгел, бу балалар журналы дип аталаган рәсми рәвештә. Бу сабыйлар журналы. Бар балалар, бар яшүсмерләр, бар сабыйлар.
Сабилар журналында біз төсләр белән дә, рәсем белән дә шул яклыкны әлбәттә саклап кала алдык. Һәм тагын шунысы, менә һәм минем искә төшеп утыра бик әһәмиятле. Ул вакытта Салават Көпер журналының тиражы 20 мең иде. 20 мең. Бернинди язылу әбүнә юк. Ул бары тик киоскларда, газет журнал киоскларында сатылайды. Ай сайын 20 мең журнал нәшер итәбез дә, безгә кире бер 10 экземпляр гына кире кайта иде. Һәм киоскларда таралып бетә иде. Бер 4 ел узгач кына без аны подписка дип әйтәбез инде, әбүнәгә керттем журналны. Менә 20 мең тираж белән шулай барды ул. Шаккатмалы кызык әйбер иде бу, чөнки андый тираж, ул вакытта тиражда әлбәттә тиражлар әйбәт иде. Ләкин менә киоскта гына бүтән төрле вакытта Speed Info дигән һәм башка шуны журнал газетлар инде чыга башлады име. Чит илдән, Европадан нинди хлам бар, капка ачылгач, 85 елда Горбачев Советлар илебезнең капкасын ачып җибәргәч, шул хлам килеп кирде безгә. Махсус аны килеп тутырдылар. Россия халыкларын махсус шулай бетерү өчен име. 45 елда Америка стратегларының шундай максаты була. Әлбәттә инде башта коммунистларга каршы, бигрәк тә Совет иленә каршы, Россиягә каршы юкка чыгарып, менә Советлар илен юкка чыгару, Россияны юкка чыгару шул вакытта башланган була. Һәм махсус Америка Алин-Далис искә төште стратегларының китабы бар. Доктрина яза. Ничек итеп бу Россия дигән илне вакытта Совет Союзын юкка чыгарга. Ул нәрсә ди? Менә сугыш бетәр тиздән беренче айдан. Дөньялар бераз тынычланыр. Ләкин без бар байлыгыбызны, бар алтыныбызны Советлар илендәге яшьләрне, балаларны бузуга, анда фахишәлек кертүгә, наркотиклар кертүгә багышлаячакбыз. Без моның өчен бернинди алтынны да, бернинди долларларыбызны да кызгамаячакбыз дигән бу документ бар. Мин буларны ул вакытта яшь вакытта белә идем, чөнки сәясәт белән, дөнья белән кызыксына идем, язучы буларак әлбәттә. Һәм менә шушы безнең бер качанда татар балаларының мондый төсле журналы булмаган. Ул 100 еллык булып алган, 1-2 ел чыккан Акбузатма 1-2 журнал чыгып алган, мондый журнал бер качан булмаган. Менә 20 мең тиражы белән ул ватырып үзенә кирип китте. Бу үзенчә, әгәр дә аны үлчәүгә салып булмый, рухи тәрбияне. Берничек тә аны үлчәүгә салып булмый. Аны безнең бүгенге түрәләр үлчәүгә салмакчы булалар. Комиссия нигезенә кырмакчы булалар, бик тырышып, әйме? Аңламыйча нәрсә икән рухи дөньяның, рухи тәрбияның. Ләкин аны берничек тә үлчәүгә салып булмый. Менә шуннан соң инде сорау булгач, фактлар белән җавап бирәсе килә, бу сүзне аны һәр вакытта да сөйләп була. Бигрәк тә үзәк Мәскәү телевизион каналларын ачып карыйсы килми. Андагы сугыш, гел боевиклар, кемне аткан, кемне үтергән, әйме? Гел каралык, гел пычраклык, порнография китте, сплош. Бер заман ул вакытта минем 2 балам кичкенәләр мәктәптә укып йөриләр. Мәктәптән кайткан булар, мин төшкәшкә өйгә кайттым эштән. Кайттым да, үз ашкышымны ишекне ачып кирсәм, өйдә тыныч, тавыш юк, балаларның тавышы юк, алар икесе дә кичкенә. Буларның берсе икесе дә мәктәптән кайтканнар да, беренче 3нче классларда, сыйныфларда укыйлар име. Икенче бүлмәдә шыбырт кына дөньялар онытып телевизор карап утыралар. Кирдем дә бүлмәгә, сөялдем һәм экранга бактым. Анда порнография. Тиз генә барып телевизорны сүндерсәң дә, сүндермәсәң дә дигәндә, әйме? Шундый кытышкыч хәл. Минем күздән менә әлдә хәтерлим, ишек ягына сөялгән ки, күздән 2 шыбырдап яшь ага. Бу балалар, бу яшьтә, бу сабыйларга шуны күрсәтә башлагач, булар кем булып үсәрләр? Ничек үсәрләр? Кая барыбыз? Бу ил кая барыр? Бу халык кая барыр? Дигән язучы буларак, шагыйрь буларак башыма күсәк белән суккан кебек булды.
Мин бу чиракта беренче чиратта үз балаларым турында ойладым. Һәм шуннан соң миңа икенче бер фикер килде, күсәк белән суккандай. Матбугат язучы olarak яңа моторлык турында яңа яки журнал, яки газет уйлап табарга. Һәм мин аны уйлап таптым. Тахир Зөһрә дигән газет уйлап таптым. Чыгара башладым. Ул вакытта минем Салават күпердә шәхси журнал буларак чыгып килә иде. Соңыннан ул матбугат министрлыгы карамагына кирде. Һәм Тахир Зөһрә дигән газет бер караганда спид инфолар бар име, пычраклы, анда шәрә хатыннар, туылган бөтен дөнья дип әйттем инде, кабатламаймы. Мин бу Тахир Зөһрәдә газетта бернинди пычраклык турында язмадык без. Дөньяда бит әле караңгы итеп язсалар да журналистлар, газет журналлар сөйләсәк тә, моторлык дигән әйбер бар бит. Мәхәббәт дигән әйбер бар бит. Дуслык дигән, паклык, сафлык дигән әйбер бар бит. Без Тахир Зөһрәдә гел шулай яза башладык. Беренче сан газеты 8 битле газета иде ул. Беренче сан чыгуга халык шундый ук 5000 язылды. 5000. Бернинди реклама юк. Реклама акча да юк, минем шәхси газет. Каяндыр вакытта акчасын тапканмындыр, әйтә алмыйм. Яш булган, энергия ташып торган ул вакытта име. Әле дә Аллага шөкер. Шуннан соң әлеге газетаның тиражы 15000 булды. Мин нәрсәгә буларны сөйлим? Газетлар бит атна сайын чыгалар. Көн сайын чыгалар. Әйме, газет булгач. Журнал гына ул айга бер чыга. Бу безнең газет Тахир Зөһрә айга бер чыга иде. Һәм 8 битле генә иде. Тираж 15000 иде. Гел моторлык турында яздык. Кешеләрнең арасындагы моторлык мөнәсәбәтләр турында, мотор мәхәббәтләр турында яздык. Чөнки алар кая карасаң да бар иде. Без шуларны таптык. Һәм газетта бирә башладык. Менә матбугат шуннан соң әле дә яшерен батырын түгел. Менә электрон басмаларга бигрәк тәйме. Шулай ук Мәскәү матбугаты да без үзебездә газет журналларда күбрәк төрле сенсациялар булсын, вакыйгалар булсын диме, кем белән аерылышкан, артистлар турында язабыз икән, име, ул артистның ничә хатыны, ничә сөяркәсе, яки киресенчә бар икән, име, кемнән бала тапкан, дигән икән, шуны алгы биткә биргә ташабыз, име. Бу дөрес әйбер түгел. Бу матбугат ул рухи тәрбия. Беренче чиратта. Бар әлбәттә матбугат ул мәгълүмат биргә тиеш, информация биргә тиеш. Мисал өчен бүген безнең Татарстан дәүләте нинди карарлар чыгарган, нинди юнәлештә эшли, нинди яңалыклар, аларны халык бары тик матбугат аша гына белеп тора. Безнең андый махсус газетларыбыз бар. Андый махсус безнең журналларыбыз бар. Әйбәт. Ләкин калган менә бу балалар өчен, сабыйлар өчен, хатын-кызлар өчен әдәбият журналлары бар, име, театр журналлары, махсус сәхнә дигән, име. Буларның төп миссиясе бүген көндә тәрбия бирү. Тәрбия бирү, моторлык. Тәрбияне бары тик моторлык нигезендә генә биреп була. Ул менә тиражларга карасак, кешегә кирәкме бу әйбер? Әллә кешегә шушы сенсация кирәк? Матбугатмы? Менә сез әйттегез бит, кеше матбугат тиражчылардан куып, шушындай сенсация бирә башлады дибез. Моның нәтиҗәсе нәрсә булды менә? Менә әгәр дә күбрәк моторлык турында, мотор кешеләр турында, аларның мәхәббәте турында күбрәк язсаң, журналга, име. Шулай безнең сайтларда бар, име. Шуннан ук арта, тиражда арта. Халык инде менә бүген кризислар, дөнья буйлап, ил буйлап, мин ул кризис нәрсә икән, икътисад кризисын бик аңлап бетә алмыйм. Бу заманда 21-нче гасыр башында шул кадәр көчле технология, име. 61-нче елда беренче мәктәптә космоска мендек, име. Нинди банклар, нинди заводлар эшләп торган заманда әле, име. Нинди кризис булырга мөмкин. Бу уйлап чыгарылган әйбер, име. Анысы ярар. Бу матди кризис, булар да, име, депрессиялар булган, 100 еллык Америкада депрессия булган икътисады, име. Алар булган да биткән. Менә хәзер безгә рухи кризис килде инде. Ул безнең капкадан кирде. Мин хәзер үзебез өчен түгел, менә шул бирәктә балалар өчен борчылам. Үземнең балалар өчен борчылам, үземнең балалар өчен борчылу минем тагын менә Салават күбрәк әйтте, 20 мең бала өчен борчылу булып әверелде. Бу язучының, журналистның төп эше инде. Һәм аннан соң менә басма матбугат бар, бар электрон, бар интернет.
Біз бит, әгәр дә нинди сүз сөйләшә башласак, гел бер таягны бер якка гына бәгәбез. Имеш, басма матбугат кирәк түгел, электрон булырга тиеш. Электрон булырга тиеш түгел, басма матбугатка булырга тиеш. Интернет булырга тиеш түгел, ул кешене буза. Чөнки кибер куркынычсызлык дигән, куркыныч дигән әйбер хәзер әйтте, виртуаль тормыш, әйме. Шуның аркасында хәзер балалар һәм башкалар әйме бик күп зыянда күрә. Ләкин мин монда татар язучы буларак, мен күп илдашлар журналист буларак интернетны, электрон матбугатны һич тә яманламыйм. Алар да кирәк. Алар мәгълүмат һәм аналитик мәгълүмат бирергә тиеш. Басма матбугатта булырга тиеш. Басма матбугат нәрсә дигән сүз? Ул таш дигән сүз. Менә без археология язмаларыннан укып, археологлар тапканнан соң үзебезнең тарихны, төркиләрнең тарихын шуннан билдек. Ташка басылган иде алар. Шул ташка басылмаган булса, без тарихны белмәгән булыр идек. Без Айтматов әйткәнчә маңкыртлар булыр идек. Электрон газет журнал китапларының бір ягы бар бит. Әгәр дә бер вирусны махсус мисалын җибәрәләр икән, бөтен программаны бетергән мөмкин. Братнага, бер айга, бер елга мөмкин, әйтә алмыйм, хәт бер көнгә, име. Менә укыту программалары, укыту процессы эзләргә мөмкин бер айга. Ниндер вирус килеп керә икән, яки аны махсус көтәрме икән, име. Укыту программасы. Гел iPad-та гына, гел планшетта гына уку дигән сез дөрес әйбер түгел ул. Ташка басылган. Менә бу ташка басылган. Ул мәңге югалмый. Аны алып карап була, китапханадан, архивларда аны изләп була. Менә минем белән килешәсездерме, юктырмы? Электрон мин үзем инде бер 15 еллап каләм белән язмыйм. Романнарында, повестларында каләм белән язмыйм, мин компьютерда эшлим, компьютерда язам. Мин интернетсыз бүген яши алмыйм. Мин электрон басмаларсыз бүген яши алмыйм. Тормышны күз алдына китерә алмыйм. Элек нәрсә кирәк булса, калын роман язганда, мәгълүмат кирәк булса, китапханага бара идем. Айлар, атналар вакыт уза иде. Хәзер интернетка кирдең, табасың мәгълүматны, әйме? Бик рәхәт нәрсә ул. Мин компьютерда язам. Әйме? Мин аңа каршы түгел. Ләкин алар икесе дә булырга тиеш. Һәм бер-берсенә ярдәм итәргә тиеш алар. Менә безнең Сәхнә журналының сайты бар. Салават Көпер журналының да сайты бар иде. Ләкин бик нык уйланганнан соң Салават Көперне балалар Сабилар журналы дип әйттем, әйме? Аңа сайт кирәк түгел дигән фикергә килдем. Рәхмәт безнең татмин җитәкчесенә Андрей Кузьмин дә моны яклап чыкты. Чөнки без балаларны моны 0 яшьтән дип язылган чыгына. 0 яшьтәге балалар өчен бу. 1 яшьтәге, 2 яшьтәге, 3 яшьтәге, әйме? 1 яшьтәге бала укый белми, аңа рәсемен күрә. 2 яшьтәге бала укый белми, ул аңа төшләп карый, әйме? Төшләп карасын, иснәп карасын, типография исен, буяу исен, рәсемнәрне карасын, әйме? Бәләкәй балаларга интернет кирәк түгел. Аларны шуңа күрә без Салават Көпер журналының сайтын яптык. Ул хәзер Сәхнә журналы сайтында бер блок буларак бара. Әтиәниләр өчен, тәрбиячеләр өчен һәм мәктәп укытучылары өчен. Балалар интернетка бу яшьтәге балалар кергә тиеш түгел. Хәзер бөтен матбугат редакторларының борчуларының берсе ул тираж мәсьәләсе бит инде. Сез әйттегез, менә моторлык турында язганда тираж артырга мөмкин дип. Сез ни сәбәпле уйлыйсыз? Менә артырып буламы караучы язып? Теге русча әйткәндә жарыны фактлар турында язмасаң әгәрдә тиражны артыр бу турында сүз бара бит, неме? Сез ничек? Нишләп булмасын? Нишләп булмасын? Була. Миллион төрле юллары бар аның. Менә бездә төрле проектлар белән эшлибез. Менә Сәхнә журналы. Быел Сәхнә журналының нәшер итә башлаганына 15 ел. Бу сәнгать журналы. Сәнгать журналы, нигездә театр журналы, мәдәният журналы. Шулай ук сәнгать дигән аңлашыла, сәнгатьнең бар төрле керәмендә менә рәссамнарның эшләрен бирәбез, димме? Biz Сәхнә журналы инде менә bundan күп еллар элек Казанның мәгариф идарәсе белән берлектә балалар өчен сәйер дигән фестиваль оештыра башлаган, театр фестивале. Һәм менә аны узган ел
рахмат біздің бик креатив, энергичный министрбіз Ингел Навап улы Фаттахов көтеріп алды еме. Узган ел біз аны республика көребінде өткердік. Мәгариф министрлігі білен, сахна журналы білен бірге шушы балаларның театр фестивалін башлап жібердік. Бұл фестиваль турында бітім мәгълүмат қана түгел, жеңуші балаларының, анда қатнашқан балаларының рәсімдері, еш артистлардың рәсімдері шыға, алар турында мәкәлелер шыға журналларда. Һәм рәхәтләнеп, бүтін бала, бүтін әтияне шул журналны іздей башлады. Өзі турында басылған бит ул. Анда аннан соң театр белгечләре шушы театр буенча балалар өчен, аларның җитәкчеләре өчен, театр түгәрәкләре, студия җитәкчеләре өчен мастер-класслар бара. Мастер-класс, әгәр дә син өзеңнең мәктәбеңдә, балалар бакчасындагы театрны җиңүен телисә икән, син нәрсә икән белергә тиеш. Бүген инде пьесаларын куярга мөмкин һәм башка театрның драматургияның таләпләрен. Алар сәхнә журналында язылып барыла. Шуңа буга журнал кирәкме? Кирәк. Шуңа буга тираж артамы? Арта. Булай да арттырып була. Әгәр дә мин ана шул 90-нчы еллар сәясәте белән алып барырга теләсәм журналны, моның тиражын миллион булмаса да арттырып әйтәмен язучы буларак 100 мең ясап була. Попсалары кем белән йөри, кем белән йоклаган, кем белән йокламаган, нигә булай булган фәлән дигән кем кайсы артист булай эшләгән фәлән дигән. Шулар турында гына язып, алар турында яза башласак, кызыксынучы күбрәк. Безнең халык гайбәт ярата. Шул кадәр безнең халык гайбәт ярата инде. Менә күргәнез булса, анда авыл җирендәме, шәһәрдәме, кая булса да, ике хатын кыз читтәгенә күзәтсәң, берсенә якын килеп, авызларны тигрекләрен чәчәчә, берсе тыңлый, икенчесе гайбәт сөйләйме. Кемдер менә фәлән тигән була. Ярата инде, ул мелодрама инде, аларның күңелендә бар име. Диме? Шул гайбәт, артистлар турындагы гайбәт, попсалар турындагы гайбәтләрне язып барсаң да, әллә нинди тираж ясап булыр иде. Ләкин безнең максат ул түгел. Тадмиди минем алга бу журнал ишкач та ул шәхси журнал буларак, Зиннурсиянның шәхси журнал буларак иште. Аннан соң Тадмиди составына кирип киттек без, эме? Андай максат куймады. Максат рухи тәрбия. Артистлар ярдәмендә, сәхнә ярдәмендә. Сәхнә бит ул үзе моторлык. Артистлар бит алар, театр артистлары, эстрада артистлары, җырлыйлар, бийләр, спектакль куйлар. Ул бит моторлык. Һәм безнең максат шул моторлыкны өзебезнең сайтта да, сәхнә журналының сайтында да, һәм журналда да төрлечә итеп, төрле рәвештә бирү, мотор итеп халыкка басмаша үткәрү һәм татарның биек сәнгатен шушы рәвештә ташка бастырып калу. Бу да мондый максатта бар, ташка бастырып барабыз менә 100 елдан соң, 200 елдан соң Төркия татар мәңге яшәячәк Аллаһ исәйме. Сәхнә журналын алып карап, Салават күперен алып карап име. Менә бер гасырлык балаларны ничек итеп тәрбия кылганнар икән дип. Менә бүгенге көндә хәзер битендә вакыт шура журналлары Накшыгуна битендә бер гасырдан артып китте. Шулар ярдәмендә бит тарихны өйрәнәбез. Бу ягы да бар. Татар сәхнәсенә сез әйткәнегез 1000 елдан артык дип татар театрына 1000 елдан артык дип әйткән идегез сез. Менә моны да исбатлап буламы? Нәрсә белән дәлилләп буламы? Татар театрына 1000 елдан артык дип әйткән. Аннан соң без ел сайын декабрь айында татар һөнәри театрының гасырлык юбилей дип узган менә 110 елы дип билгеләп үтәбез. Һөнәри театр турнысы бар, профессионал театр димәгеме? Юк, татар, Болгар театрының барлыкка килүенә 100 ел гына түгел, һич тә түгел. Менә мин галим түгел. Мин бүгенге көндә Идел Болгарының тарихы турында бүгенге көн белән бәйләп яңа әсәр, зур роман яза башладым име. Шул вакытта хәзер бу тарихны тарихчылар белән бергә, алар белән киңәшеп, алар белән очрашып, аннан соң миндә бит инде тарихчыларда мәгълүмат бик күп, археологларда. Миндә алары юк, алар миңа бирә, ләкин миндә язучы буларак интуиция бик көчле. Миндә
абстрактное мышление деп айтып ойлау бик кішілейме. Yazıcı kişiler. Şuna göre hazır mı yana fakirler açılıp gidiyor. Türkiye Tatar tiyatrına İdil Bulgarı devletinde bizden tiyatrımız bulgan. Profesyonel, hüneri tiyatr bulgan. Niye ekeni hazır eğitim. Mine İbn Fadl'ın, biz bütün Bulgar tanışın, İdil Bulgar'ın tanışın, İbn Fadl'ın seyahatlemesi boyunca biliriz. Bu birden-bir saklanan kalgan dokument. Ana Nimiz galimi 40-cı yıllarda табыла Франк тәрҗемә итә һәм шуннан соң дөньяга таралып, без Идил Булгары турында, үзебезнең бабалар турында беләбез. Шуннан Ибн Фадлан анда яза үзенең Булгарга килгәч, хан аңа күрсәтә тау башындагы күренешне, сугышчылар, сугыш театры. Элек битендә сугышчылар, сугыш театры күрсәтә. Моны булар яшен дип тә уйлыйлар. Бик шаккаталар. Bagdad'dan kelgen kişilerin әйтәсеңдә маңашы яшен күргәннәре булмаган. Алар шаккатып карадык. Демәк бу заманда бит инде урта гасырларда Европада күлегелер, шөлелер театры була. Менә шул театр булырга тиешле хәгалимнәр. Сәхнә журналының узган ел октябрь санында безнең бик атаклы археолог, тарихчыбыз Фаяз ага Хуҗин белән мин менә әңгәмәдә кырдым. Ул да әйтә, шул заманда ук безнең Төрки татарның, Төрки Булгарның профессионал хөнәри театры булган. Ул күләгә театры булган. Моны шулай ук бүгенге көндә безнең университетта эшләүче Воронцов дигән галим, моның буенча өйрәнә, менә аның белән күрешәсем килә. Аның китаплары бар, махсус шуңа багышланган китабы бар. Идил Булгарында Бында битінде вакыйга 922 елда килә битендә Ибн Фатлан. Шул вакытта профессионал театр булган. Мин галим түгел. Мин моның галим буларак әйтә алмыйм бүген. Менә романны язып бетерим. Галимнәр белән бергә, аларның киңәшләре белән бергә, галимнәр белән кат-кат уйларыбыз тикшерибез әйме. Шуннан соң әйтермен. Мин моны язучы буларак әйтәм. Күңелем белән тиям, ләкин күңелем белән түгел, шушы фактларга нигезләнеп. Аннан соң Карагыз Кылгалинең Йосыф Зөләйхасын. Ул бит шигъри спектакль формасында язылган. Шекспир Кылгалидан соң 5 гасыр соң яшәгән. Шекспирның Гамлетлары, әсәрләре һәммәсе шигырь белән язылган. Кем әйтә ала? Менә кемдер галим миңа бик акыллы кеше әйтә алсалар. Юк, Кылгалинең Йосыф Зөләйхасы пьеса түгел ул дип. Ничек пьеса булмасын? Аны рәхәтләнеп бүген көндә театрда да куялар. Аның үзендә үзгәртмичә куеп була. Анда сөйләү бар, анда диалоглар бар. Идегә инә алып карагыз. Аңа рәхәтләнеп шушы кич аны рольләргә бүлеп анда диалоглар бар. Һәм ул шарда безнең проза пьеса итеп куеп булмый торган әсәрләр дә барын беләбез. Аларны куеп булмый, ләкин буларны куеп була. Аның мисаллар бик күп. Менә демәк Идил Булгарында Төрки татарның әле мин тирәнрәк чыгып алмадым, киреп алмадым. Театры булган. Моны мин нәрсә өчен бик каты раскизм килә. Нәрсәгә минем күңелемә кагылды бу. Бүгенге көндә археологлар каяндыр анда шүлдәмә, башка җирдәмә бер яңа шәһәр эзләп табалар икән, казып, име? Иң беренче аның икътисадына игътибар итмиләр бит. Аның мәдәниятенә, культурасына, театрына игътибар итәләр. Әгәр дә шуны дәлилләгән казылмалар табалар икән, димәк бу бик алдынгы, бик алга киткән дәүләт булган дигән фикергә киләләр. Икенчел аның дәүләтнең экономик, икътисади хәлен икенчел итеп карый археологлар, галимнәр. Әгәр дә безнең бүгенге көндә без татар халкы име, без шул болгарлар нигезендә, төркиләр нигезендә барлыкка килгән име, Алтын Урда безнең бик мотор тарихыбызның бик зур алтын шыры дип әйтәм. Без бүгенге көндә менә шу татарлар шуны дәвам итүче бер кавым, бик зур милләт. Безнең әгәр дә бүген шуннан да фән ягыннан да раслыйбыз икән, безнең 10-нчы гасырда, 10-нчы гасырның башында сәнгать театрыбыз, һөнәри театрыбыз булган дип, бу безгә бик зур дәрәҗә. Әнә бит
Чехияда басылған ақшаларын тауып, Қазанның 1000 жылдығын растадылар бит әле. Қарсы келіп қарадылар. Татар ғалимдері де шамыша қарадылар башта, мен білем отырды. Шетелдерде, бір айта Мәскәулер, нешегенде Мәскәуге 850 ел, Мәскәу бит ол. Тоқаев мәшли, әгер Мәскәу тұтса яққан, нендір Қазанға, татарларға баша қаладына 1000 ел. Шуны бит тарихшылар исотлап шықтылар. Келешекте, археологлар тарихшылар білен бірге сахна журналының қатнашында шулай ойме. Һәм мен язушы боларак әйтеп киттем инде. Әтил буенда деген яңа роман язган Болгар шыр һәм Болгар шырның бүгенге шыр белән бәйләнеше хакында. Шуны исфатлыйбыз икән. Әле өйрәнелмәгән әйберләр бик күп. Тарихчылар өйрәнәсе әйберләр име. Рәхмәт менә Митиме Шариповка име. Ул бу әйбергә үзенең хәйр фатихасын бирде, килеште минем белән эшләде диде, име, каршы килмәде. Һәм мәдәният министрлыгы, министрыбыз Айрат Сибгатуллин име, мин аның янына кил, шушы мәсьәлә буенча киңәшкә барам. Ул тарихчыларга мөрәҗәгать итте. Менә Зиннур Синьяр шундый темасында шундый роман яза. Зинкар аңа ярдәм итегез дип, ул бирәктә министр әйткәч инде, мин һәр тарихчы янына барсам да, алар рәхәтләнеп, сәгатьләр буе сөйләшеп утыралар, күрсәтәләр, фикерләшәбез. Һәм шулардан соң Алла бирсә, бу хакта әдәби роман туарга тиеш. Әлбәттә, Болгар шыры хакында Нурихан Фаттахның бик затлы романы бар. Әтелсе ака торыр име. Ләкин ул 69 елда язган. 69 елда нокта куйган романына. 69 елдан соң инде хәле күпме дистә еллар вакыт узды, име? Шуннан соң безнең Болгар шыры турында, Идел Болгар шыры турында бик күп тарихи археолог мәгълүматлар табылды. Ул шырга безнең караш бүтәнрәк тарих буенча да. Шуңа күрә менә бу шырга багышланган татарыбызны күтәрү максатыннан эшләнә бу. Тагын бер роман булыр иде, һәм минем икенче максат Идел Болгарын, татарның бабаларының, Болгар бабаларының бик тарихи турында, алар турында бөтен дөньяга таныту. Шуңа күрә монда минем романда геройлар Болгариядән килгән спортчылар да бар, Венгриядән килгән, Европадан килгән име. Алар да романның геройлары булып әвәлдеп кирип китеп баралар. Шуңа күрә әйтәм, тарих белән бүгенгене бәйләү турында сүз бара. Мәсәлән, әйтегез бит, элекеге дәүләтләргә беренче чиратта ана матди байлыгына түгел, рухи байлыгына бәйле. Рухи байлыгына бәйле. Менә без бүгенге үзебезнең татарына карасак, нәрсәгә күбрәк игътибар бирелә? Рухи байлыкны үстерергәме, матди яккамы? Бүген кызганыч ки мин журналист түгел. Әлбәттә, мин менә хәзер 30 ел була журналлар чыгарам, журналларның баш мөхәррире. Мин үземне журналист дип исәпләмим. Мин язучы, мин драматург. Язучының эше түрәләрне тәнкыйтьләп, булай эшләмиләр дип Татарстан дәүләтеме, Мәскәү, Россия алып барган сәясәтне тәнкыйтьләп утыру түгел. Тәнкыйтьләү бик җиңел ул. Менә коммунистлар Союз биткәч, коммунистларның гаепләп, аларга пычрак атып, булай тегеләй дип, әллә кем булып беттеләр, име? Гаеплиләр. Юл күрсәтмиләр. Нишләргә соң? Нәрсә эшләргә кирәк? Мондый начарлык, мондый әйбер булмасын өчен. Язучының максаты шул. Журналистның максаты мәгълүмат биреп, аңа анализ ясау. Язучының алдан әйтү. Нәрсә эшләсәк, нәрсә булачагын. Мөхәммәд пәйгамбәрнең Хәсән атлы бик дус шагыйры була. Мөхәммәд пәйгамбәребез аңа гел әйтә торган була. Хәсән, син үткән турында, бүгенге турында язма. Син киләчәк турында яз. Синең шигырьләрең, синең әсәрләрең киләчәк турында булсын. Мин каян белим, дип Хәсән әйтә. Сиңа бу эштә Җәбраил фәрештә ярдәм итәр ди. Бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең мин уйлап чыгарган түгел, ташка басылган сүзләре. Язучыны бит күрәсең Ходай Тәгалә тудыра, талантны да шул күктән Җәбраил фәрештә бирә торгандыр. Шун язучыга Җәбраил фәрештә һәр вакыт ярдәм итәчәк. Алдан күргә,
ничектер менә вакыйгаларны анализлап, интуитив рәвештә Җәбраил фәрештә ярдәме белән алдан әйтеп бирергә, әйткәнемчә кабатланам, хөкүмәтне, түрәләрне гаепләп кенә әллә нәрсә эшләп булмый. Аларга башларына сугара кирәк, куш тырнаклары өчен әйткәндә, мотор мәгънәсенә әйткәндә. Менә булай эшләсәк, булай әйбәтрәк була, дип име? Бар бер килмәсә бер керә ул. Әйтәләр бит. Ана сөте белән кирмәгәннәр, тана сөте белән кирмиләр дигән мәкаль бар, име? Без инде күп сөтләр белән кертеп карадык, име? Вамин сөте белән кертеп карадык, име? Хәзер просто молоко сөте белән кертәбез, име? Бары керәчәк, име? Менә без ихтибар иткәнем бар. Без 5 ел тукыган язучылар язган, сөйләгән әйберләр 5 елдан соң әкренләп тормышка шаба бара. Тормышка шаба бара. Бүген әйттемме, иртәгә эшләнми ул. Ул җиңел әйбер түгел бит. Шуңа күрә язучының төп максаты юл күрсәтү җәмгыятькә. Һәм әлбәттә укучының күңелен кузгатып, күңелен тәрбияләү. Менә күңел шундый нәрсә. Минем күңелне күз алдына китерәм, абстракт рәвештә хыялый бит язучыймы? Сабый бала, бишектә яткан сабый бала кебек. Менә күңелне шулай тирбәтеп торырга кирәк. Һәм бу дөрестә. Моны хәтта физик законнарында бар. Менә бөтен нәрсә илпә белән капланган. Менә безнең һәр органыбызның илпәсе бар. Бавырның да үз илпәсе бар, йөрәкнең дә үз илпәсе бар, ашказанда илпәсе бар. Һәм ул илпәләрдән төрле дулкыннар чыгып тора. Алар тимбр дип әйтгән менә русча име тирбәлеп тора. Һәм әгәр дә бавыр белән йөрәк, менә бавырның дулкыны бар, име? Йөрәк дулкыны бар. Алар бер ритмда икесе эшли. Әгәр дә йөрәк белән бавырның ритмнары шушы тимбр илпәләр ичендәге име бозыла икән, димәк кеше авырый дигән сүз. Я аның йөрәге дөрес түгел, я бавыры. Бу галимнәр, медицина галимнәр тарафыннан расланган әйбер. Мин моны беләм, мин моны төбенә кадәр өйрәндем име. Язучы кеше буларак име, романнар автор буларак моны белмичә язып булмый. Һә укучы бик акыллы. Аны әкият язып шаккатыр булмый. Име? Менә сез алайса әйтә аласызмы, хәзер бит инде матбугатта да шул ук мәсәлән проблема, әдәбиятта да шул ук проблемалар инде менә безнең бит инде яшь буын рус теленә күчеп бара һәм руслаша. Сезнең ничә юлын күрәсез? Менә сез әйттегез бит, сез киләчәкне күрсәтергә тиешле. Телне югалтып торып баралар бит мәсәлән. Аңламам кытырак. Менә сез әйттегез бит, язучы ул киләчәкне күрсәтә ала дидегез, әйеме? Безнең менә матбугатта ул ничектер тиражын югалтып бара бит инде шу күпмедер дәрәҗәдә әдәбиятны укучыларда кими. Чөнки безнең бит менә яшь буын аеруча Татарстаннан читтә алар татар телен белми. Татар телен югалтып баралар. Менә сез нинди чыгу юлын күрәсез? Монда инде әдәбиятта безнең туган телдә бергә хәммәсеме? Сорау шундыйрак булды бит. Телне югалтуны ничек туктатырга? Ага. Телне югалту ул безнең бик зур проблема, ләкин башта ашыклап китегәде. Туган тел ни өчен кирәк? Мәсәлән, әгәр дә мин шәһәр малае булып, мин үземнең һөнәрем буенча бит рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы. Һөнәрем буенча. Минем диплом бар. Шундый. Мин рус филологиясе белгече, әйме? Туган тел ни өчен кирәк соң? Менә балаң өеңә кайтты да, ни әти дип әйтте, синең күңелең булды, шуның өчен генәме? Нәрсә өчен кирәк соң туган тел? Башта әйдәгез әле шундый сорау куйыйк әле. Ул русча яза белмәгән, татарча яза белгән язучыларның китапларын бастырып чыгарып шуларны уку өчен шуның өчен генә кирәкме? Ул сәхнә журналы 2 телдә чыга. Татар һәм рус телләрендә, чөнки сәнгать ул име. Салават Көпре журналын 3 телдә чыга. Инглиз, рус һәм татар телләрендә. Мин моны махсус эшләдем. Аңлатам, әгәр дә кирәк булса, мен сәй икән. Чөнки татар баласы өчен бу. Татар баласы бик күп телләр белергә тиеш. Беренче туган телен, икенче инглиз телен, рус телен һәм башкаларны. Кызык әйбер. Шулай галимнәр фикерен әйтәм. Туган телен яхшырак белгән сайын балага чит телләрне үзләштерү җиңел. Бик 100 мәртәбә җиңелрәк. Туган телен начар белгән балага чит телне үзләштерү бик кыен. Шул ук инглиз телен.
Zamanında Salavat köprü karşısında ben bir kitap çıkardım, derslik. Ben İngiliz dilini yaratam degen. Çıkardık biz değil mi? Salavat köprü jurnal kollektivi bilen. Misal için, İngiliz dilin bugün günde balaga Rus dili aşağı öğretüge karaganda Tatar dili aşağı öğretü jеңilrek. Tatar dili aşağı balanga İngiliz dilini öğretemeysen, öğretip kara Tatar dili aşağı mi? Mene kitap, kiniga tügül, kitap bokbanda men İngilizce bilmem, nemesçe okudum. Hem başka. Çünkü bizden İngilizler bilen şakti harflerimiz ortak. Ortak harfler var. Alarının eğitilişi hem başkalar. Şuluk Fransız dilinde Tatar dili aşağı, Rus dili kitapları bilen tügül, Tatar dili aşağı Fransız dilini öğretü balaga jеңilrek, bala tezirek özleştirer. Niye? Çünkü Fransız dilindeki basımlar bilen Tatar dilindeki basımlar bir. Balaga bütün basımını tildeki, işikteki bütün işiklerini yatlışı yanıdan öğrenesi bulmayı. Ulanın Tatar dilinde var indi. O şundan anı lektirip kanala. Mene ne işin gerek? Tuğan dil. Nasıl bir? Nasıl belki bak meseledir. Biz mene işmin tiraj bilen, Megarip Ministerler bilen zamanında şunu derslik çıkarıp Tatar dili aşağı İngiliz dilini öğretiyor derslik çıkarıp tarattık bütün mekteplerge. İkincisi, misallar bilen, ben bu söz yaratmayayım. Mene ben zamanında bilen, bugünkü tekşirmedim, misal için bizim Kazan mekteplerinde Tatar mektepleri var bitin değil mi? Var katnaş mektepler, Rus mektepleri de bitevziyin başka mektepler var. Polisiyanın bağlılar bölmesinde hesapta turuşu bağlılar yok Tatar mekteplerinde. Ne işleptir? Başka mekteplerinde var. Orası etkende milisiyede, polisiyede uçutta turgan bağlılar değil mi? Rus mekteplerinde küvrek. Tatar mekteplerinde, Tatar gimnaziyasında bütününe yok. Ben bunu bugün günü işitken yerim tügül kişiye işittim. Değil mi? Buna tekşirip karasınlar. Bu benim fikrim tügül, bu fakit bu, məglumat. Nişlep? Niçin bu şulay? Niçin katnaş mektepte okuyan bağlılar huliganlık işli? Narkotikler bile şayara kübrek. Hem bızıklık işli, hem polisiyaga varıp uçutqa basa, hesapqa basa. Tatar mektebindeki bağlı alay işlemi. Korkak mı? Belki oңғыраdır o, belki nadandır o. Yok. Çünkü sen eğer de Tatar bulup doğarsın iken sen en kiminde 10 yaşa kadar Tatarça terbiyelerine tiyişsin. Şol vakitte sen ahlaklı bulasın, şol vakitte sen şista bulasın, şol vakitte sen tevfikli bula balan. Sen eğer de Rus bulup doğarsın iken sen kiminde şol 10 yaşa kadar, 5. sınıfka kadar Rus terbiyesi bilen terbiyelerine tiyiş. Bu genofond, bu benim sözüm tügül. Bizim avulda, benim kolum tügül, Eşe Fatıma kolu deyip, işkireler bağlarına hem kişiler değil mi? Bu benim sözüm tügül, bu galimler sözü, bu biyologlar sözü. Genofond degen eyver var. Var bir kişilik genetik degen eyver var, değil mi? Haday Teala şu kadar kızık etip yaratkan dünya, değil mi? Genetik mi? Genofond, nasıl eğerde Tatar misalısın Şuvaş balası değil. Şuvaş balasına doğanda genofond salıngan. Әтисінен, әнелерінен, бабаларынан келген генофонды бар. Чувашнықы. Яки Маринықы, Мари баласы болса еме. Руснықы, Рус баласы болса Татарнықы. Генофондына әгерде бүтен қан кіртіп, тәрбие деп айтабын, еме, кіртіп бұзасың екен, жеміресің бейсен. Шол генофондына сен нендір ешке қадар, 5 ешке ме, 15 ешке, 10 ешке ме қадар, шол кейіш Руснықын Рус шағына алып барып, сығынан енді İngiliz'den тақ кірт, Fransızın әлі кімдердің ғарабдарының кірді. Ол бала, зор ішкеш, аның har kişinin таланты бар, бик талантлы, һәм бик ақыллы, бик тәуфиқлы болашақ. Һәм мен айтмақшы боласыз, сіз, міне татарша білмеген татарлар бар, орысша білмеген зор ғалимдар бар, değil mi? Бар. Ләкин ол татарша туған тілінде бір ауыз сөз білмеген һәм дүнияви açışlarga erişken ғалимдар, татар ғалимдар, değil mi? Eğer de tuğan dillerinde yaxşırak bilgen bolsalar, alarның açışları tağında zorrak bolgan bolardı. Ala belki Newton'da bolgan bolarlar idi. Men sizden sorağa idim, nechik saqlag'arga tilni? Siz nende usullarini ko'rib? Tilni saqlab bola birinchisi edebiyat bilan, matbuot bilan.
Кіші оқимы сон бүгін әдебиятны? Оқи. Яшьләр оқимы? Оқи, яшьләр дә оқи. Ләкин менә булай ул, тагын шагыштырып сөйләгәндә, хәзер күп бит инде. Элек менә 90 елда видео дигән видеомагнитофоннар килеп керде име, хәзер интернет име, һәм башка телефоннар да бар име. Бөтен нәрсә бар. Мөмкинлеге зур. Мөмкинлеге зур. Ләкин бу тәрбия процессын әгәр дә турында сөйләшәсең икән, моны бигрәк тә өйдә әти-әниләр моны үзләренең күзәтү астында тотарга тиеш. Менә бит әле балаң тәрбия төбендәге гилне әгәр дә барып аудара икән, 2 яшьлек малаеңа, анаңа, балаңа име, аны бит ачуланабыз, алай эшләргә ярамый дип әйтәбез. Бу күзәтүме? Бу күзәтү. Име? Һәм башка бик күп әйберләр. Ничә без шушы рухи тәрбияне контрольгә ала алмыйбыз соң? Без бит тиеш моны контрольгә алырга. Име? Татар теленең бүгенге телендә кулланышта үсү мәсьәләсендә мен шуны әйтәм. Монысы сәясәт белән бәйле туп-туры. Татар теле әгәр дә кулланышта була икән, университетларда, производство дип әйттек, завод фабрикаларда, бүтән җирләрдә татар теле кулланышка андай закон бар, эшләми торган закон бар, име? Бу түрәләрдән тора, бу хөкүмәттән тора. Име? Шуны біз менә тормышка закон буларак, канун буларак, эшли торган канун буларак шунлап кертеп җибәрәбез икән, ул шулай ук менә дигән итеп үсеп китәр иде. Шуның аркасында татар телен үстерү, туган телен үстерү. Мин туган телнең балага ни өчен кирәклеген әйттем, аңлаттым. Бары журналистлар һәм язучылар җилкәсендә генә калды. Артистлар, театрлар җилкәсендә генә калды. Хөкүмәт матур гына үстеннән аударды да, сала да куйды. Менә теләсәңчегез, име? Без базда, сазда чабылып яткан бакалар кебек, теге яшел бакалар кебек, име? Аякларын сикереп, кулларын сикереп карыйбыз, име? Әлләнсә киеп чыкмый, име? Менә бу закон тарафыннан, дәүләт тарафыннан, Мәскәү тарафыннан яклау табырга тиеш. Бу хакта минем хәтта сөйләсәсем дә килми. 100 елдан артык сөйләшәбез. Тукай әгәр тотса Мәскәүләр якын дигән шигырен ничәнче елда язган? Елын хәтерләмим. 100 елдан артык бит, 1 гасыр булды. Без 1 гасыр тел турында күпме тел тибрәтергә мөмкин. 1 гасыр бит инде. Тигел конкрет эш кирәк. Тигел, име? Безнең әлбәттә Татарстан хөкүмәтенең җитәкчеләренең кулларына кил чыгып торалар, име? Шуны Мәскәү патшалары инде гомер буе аңламаганнар. Име? Бүтән нәрсә моңа чиркәүдә киеп кысыла, име? Бик каты аның тискәре роле бар. Бу мәсьәлә буенча, туган телләр фәлән дигән буенча. Менә минем күп мәртәбә әйткәнем бар. Орманга килеп керәсең, катнаш орманга. Каен, рәңге, имән һәм башка агачлар үсә, име? Һәм бер генә кыш түгел, меңләгән кыш. Матур бит. Безнең Россия шул катнаш урман кебек. Анда тел бик күп, йөзләгән, йөздән артык милләт яши. Нигә татар телен үстерү, чуаш телен үстерү, марий телен үстерү, ул рус теленә ки бүтән телгә камашаулык итәбени? Алар бит инде хәя кушылып биткән. Рус теленең күп сүзләре безнең төрки сүзләре, гарәп сүзләре. Име? Шулай бит инде. Бергә яшибез. Тукайның тагын бер шигыры бар. Тел вә лигать алмашып дигән. Име? Шулай эшләп була бит. Сәяхәтчеләр шуны белмим. Бәлки аңларлар. Мин әйттем бит инде, язучылар сии торгач, бер 5 елдан соң аңлый башлыйлар диме? Бирәктә Мәскәү турында. Безнең Татарстан җитәкчеләренә килгәндә мин рәхмәттән башка сүзем юк, име? Менә безнең хөрмәтле президентыбыз бу турыда име бик зур игътибар бирә. Ул татар теле булсын өчен дип кенә түгел, әйбәт тәрбия булсын өчен дип. Белеп, туган тел белән тәрбияләнгән бала әхлаклы, саф, пак бала буласын белеп эшли ул моны, име? Төрле, менә бу Сәйяр фестивале дип әйттем, име? Рәхмәт тагын бер кабатлы мәгариф министрлыгына, фән һәм министрлыгына, име, Сәйяр фестивале. Безнең бу фестиваль татар телендә бара, татарча бара. Балалар спектакльләрдә изекләр куялар. 15-20 минут. Беләсезме, ничә милләт баласы катнаша?
10-ға якын милләт баласы катнаша. Узган фестивальдә Чистай шәһәреннән рус балалар бакчасы катнашты. 6 бала. Һәммәсе рус милләтеннән кызлар малайлар. Бер авыз сүз татарча белмәгәннәр. Казанга килеп татарча спектакль күрсәттеләр. Бу нәрсә дигән сүз? Бу әнә шул журналистларның, журналларның, безнең мәгариф министрлыгының төрле юнәлештә эшләү дигән сүз. Сәхнәдән татарча яшеп, аларның диксиләре минекенә караганда моторрак, шул хәтле мотор име иренгәннәр. Шәләрдә инем син татарча беләсеңме соң? Ну вот то, что вот рассказал на сцене, знаю, и перевод знаю, и смысл знаю, диләр. И шуннан соң, шушы фестивальдан соң, әтиәннәр белән бергә килә бит инде балалар, бәләкәйләр име. Әтиәннәр килеп, рәхмәт укыйлар. Бу әтиәннәр кемдәр, нинди әтиәннәр? Бу татар телен белмәүче татарлар, руслар, яһүдләр. Без менә мәктәп, без илә татар телендә, инглиз телендә, бүтән телләрендә күпме генә ничек кенә әйтеп, кирәк дип аңлатып карасак та, мәктәпләрдә факультативларга ятып карыйбыз. Мәктәпләрдә каты ташалар име. Баланы кызыксындыра алмыйдыр. Ә бу театр дигәч, һәр баланың безнең элек космонавт буласы килде, 60-нчы елларда. Хәзер һәр баланың сәхнәгә менеп йолдыз буласы килә. Син сәхнәгә менәсең бит. Ул рәхәтләнеп телне өйрәнә. Татар телен өйрәнә һәм татарча спектакль куя. Шуннан миңа сөйли рус әтиәниләре име. Бала өйгә кайта, рәхмәт сезгә фәлән дигән диләр име, шуның өчен. Өйгә кайта һәм текстның, спектакльнең пьесаның тексты име. И кизгә янына басып татарча тегене өйрәнә башлый име. Безнең әби дә кызыксынып китә, хәтта пси дә кызыксынып китә. Без барыбыз да кызыксына башлыйбыз име. Бу сүз ничек икән эзли башлыйбыз, белмибез име. Күршеләргә керә, шалтыратабыз, дусларга шалтыратабыз. Сорыйбыз име. Кызыксынабыз име. И шуның белән һәм шуның белән игътибар арта. Бу бит әйбәт башлангыч. Бу бит әйбәт нәрсә? Димәк, әдәбият, театр, сәнгать белән бүгенге көндә баланы өлкән кешендә татарчага өйрәтеп була. Ләкин һаман да шул хөкүмәтнең кырыс кануннары кирәк. Ул Мәскәүдән башланган кирәк. Диме? Әгәр дә менә без минем төп максатым журналист буларак та, язучы буларак та, нәкъ шулай дин дибез. Мен тагын бик мөһим әйбер бар. Шул хәтле катлаулы дин проблемасы. Беренчедән 70 елдан артык без диннән аерылып тордык. Мин мәсәлән үзем 61 ел, мин коммунизм киесенә ышанадырым, коммунизм буласына. Безне ышандырдылар. Мин әлдә әйтә-әйтәниләр, сезнең телегез Алла дип түгел, әтияне дип түгел, Ленин бабай дип ашылды диләр. Ашылды диләр име? Ә бүгенге балаларның, менә рус балаларының Христос дип име, бүтән милләт балаларының шулай дип име, татар балаларының Ходай, Алла, әтияне дип ашлай икән. Димәк, тәрбия дөрес башланган. Тәрбия дөрес башланган. Тәрбия дигән сүз ни өчен кирәк соң миңа? Ул миңа кирәк, минем балам үсеп җитеп, зур җегет булгач та әти дип әхәтләп әйтү өчен генә түгел, минем сүзне тыңлап, хөрмәт белән әтиясен яратып, туганнарын яратып, диме? Шуның өчен кирәк. Балаңны бит үзең өчен үстерәсең. Киләчәктә терәгем булсын дип үстерәсең бит. Һәм һәр кеше дә баласына бәхет теләй. Баласына бәхет теләмәгән үскәч, баласына тәүфик теләмәгән ата-ана юк. Әби бабай юк андый. Менә сез бит әле тикшерүдә алып барган идегез. Менә бу Татарстаннан сөрелгән кешеләрнең тормыш турында тикшерү алып барып, Гарасат дигән китапта язган идегез. Менә шул турыда да әйтеп китсәгез, нинди яңалыклар монда ачыкланды? Гарасат роман диалоги ул менә мин Мәскәүдә тотса якын дип әйттем бит, тәкъ сүзләрен китереп әйме. Безнең икътисад буенча шулай әйме Мәскәүләр тотса якын дигән әйбер бүгенге бик актуаль. Хәтта аны үзебезнең лидерыбыз да бер көн әйтеп киттеме. Кулак раскладчик турында фәлән дигән әйме. Ул раскладчик дигән әйбер ул шәйтәмен әйме булган бит инде ул. Электә булган әйме. Мин бер елның татар конгрессы
мені Татарстаннан Сібірге қуылған кулак ғайлада үйренерге Сібірге жіберді. Сібірге жіберді, һәм мен анда шақтығына Татарстаннан кеткен Сібірде яшап, шул қадар ашы жазбышлар, алар хақында тыныш қына оқи алмайсың, жүрек дүп-дүп кейде алар хақында білгендесің. Мен бек көп күннен татар ғайларын таптым. Һәм мені бір фоторасында беріп жіберділер. Фамилиясы, анда бір ғайле, бір бик матур ғайле. Көрсетмеймін, мен ол тұрды сиярға яратмын. Ләкин аларның қоян Тәкәнеш районынан олайме. Язмышларына жүлі білмей фоторасында барайын. Ғайласы бән шыққан, Ахмадша Бахабиев деген кіші. Бек зор ғайласы болған, аларны тігірмен тұтқан үшін 31-ші жылда Татарстанның Тәкәнеш районынан қуып жіберелер. Ауылдашлары қуа. Қайыршы бітлі ауылдашлары қуып жібере. Тігірмен тұтқан. Бұл бір кішінде яллап үштетмей, өзінің малайлары қызлары білен ішлей, тігірмендей, ұн тартайме, ақ епі яши. Бітлі ауылдашлары қуып жібере. Һәм кері қайтау. Тігінде Сібірде қаласы келмей, өзінің вақыты шыққаш, сірген вақыты шыққаш, кері қайта. Өзігіне қайтмай, өз ғайласы білген қайтмай, өз артынан тағын 80 татар ғайласын ертіп қайта. Бұл құтыш-құш лидер болған бұл. Қайта, аштық бет әлі қаман. Қайта бұл. Хәм, қазір бар енді ол менің романда, Арасат романында бар. Тағын тігірмен қырып жібері. Татарстаннан шетте, Татарстанның өзінен қайтырға құрқа, бұл мажға. Елға бойына қайтып, тағын тігірмен қырып жібері. Ішлей бітін ғайласы білем, малайлары қызлары білем. Тағын ішлей ме? Тағын ақ ипі яшы башлай. Қайыршілік. Бір заман мұның өзінің туған ауылы Ирақ болмай, мына шонда бір кіші бар екен, ол бек әйбет екен, тігірмен де бар екен деп кейделер мұның янына. Келселер өзлері ілік сәргенге қойған ауылдаштарын көріп, Ахмадшаны көріп, шақлар қаталарда кері бұрылып кете башлары. Тіге Ахмадша Бахабиев тәбейтінді бұлардың танып алды ауылдашларын, әденше ұзған. Қоян ешап кері бұрылды, әйді ауылдашлар дейме. Бұл өпкесін ұнытып, ауылдашларын шейге шақыра, ашатта бұл аштарына. Ішерте әл тағын қапшық түпдеріне көп медір ұнда салып жібері. Бұл менің фантазия түгіл, ол тарихта, ол тарихи документлар. Һәм шул біздің бүгінгі күнде президентіміз Рустам Нұрғалиевичтің туған тиісті бабасы болып шықты. Шақ қапмады. Мына мен бая гимнардан келе бар нәрсе, генофондтан келе біз келедім ме? Мына шул не генофонд. Бүгін біздің Миниханов бір қаласының ұлттығында бұнда лидер, энергичный. Бик энергиялы, құтышқыш, сықланам, геннардан келе. Нәсілі шундай болған, шежересі шундай болған. Юқтан физикада бір закон бар. Бір нәрседе юқтан бар болмай, бардан юқ болмай. Міне шу. Бұл менің Арасат романында бек матур етіп жазылған бар. Мен әйткенімше, әгерде Миниханов президент болмаса, мен тілсаққа силеп берейін. Президент болғасын енді бек силеп ресімде келмей, оқышы, тілеген оқышы өзі алып оқи алайме. Шолай бұнда дин тұрында. Дин біздің бүгін бек зор проблемамызға айленді. Мына әлі көптен түгілі вахабитлар білен көптен нелер болды, проблема болды. Татарстанда болды. Бізді сіз вахабитларына көрсетесіз деп, Татарстан вахабитлар ясы деп, кімдергені ғайыплемеді. Арасат романы мен 11-ші жылда яздым. Менің анда вахабитлар бар енді. Вахабшылар бар дейді. Бұл малайлар мен анда барайме. Неше кетіп, ғарап үйлеріне оқып қайтып, ислам біздің ханафи мәзһәбіне қарсы келіп, һәм башқалар жинайетлер эшләп. Бұл 11-ші жылда менің yazıldı. Бұл вақиғаларда бір 2 жылдық болды. Көресің, Мұхаммад пайғамбар айтқан, Жәбірейт фәрештә ялышы оларға ярдәм еткендір дейме. Ялышының бүтін тонатын бірліші алдан көру. Міне мұнда бұлар барысы да yazılған. Аннасын қадір бұл диннің, ислам динінің тұрында сөз бар айынды. Менің қондағы диннің, әти бабалар диннің. Бек көп түрлі яқлары бар. Бүгін күнде аның зияны да бек көп. Біздің кіші
Мулла болып өтті, Абыстай болып өтті. Еме, міне, ғапқа деген ауылдағы бір ашқа келіп отыр, еме, бияра. Абыстай оқи. Шоннан соң аңа түрлі көңілсіз хәлләр. Сен бұл сөзден дәрс айтмайдың, алай оқылмайың, бұлай оқылау, фәлән деген, еме. Хәтта бізде динні кәсіп еткен кішілер бек көбейді. Кәсіп еткен. Ақша ашлау үшін, садақа жеу үшін. Бұл бек қорқыныш. Халық бұларға шанмай башлады. Шалмасын киіп сақал өстіреді, ләкім иметтігі вақыларда еділер. Мен президент болып сайданы фәлән деген деп еме. Шалмақ кегеш әйтесін, ол Хадай тәғілі яқынырақ. Ана шынды әйбірлер. Бек көп проблемалар. Менен бұл қараса арабаны 2-3-тен тұра. Бірісі Қош ауылым. Қош ауылымда әлі Мәхмет Қазірет деген Қазірет, әлі еш, біліп өтірмедейінне. Ауыл бұзық бұнда. Бұзық ауыл. Фәхиш ауыл, онда түрлі хәлдер бара. Екіншісінде Жәлел Қазірет кейде имам болып қайта. Ауыл дин білен ауыл көтерілі. Хәм дин білен ауыл шишсара алға кете. Мәдди яқтан да, рухи яқтан да алға кете. Динні әгерде міне біз шул жөнеліште матур етіп бүгін кеше айтып файдалана білеміз екен. Барысында ішлеп бола. Бұны енді бұл сөздер түгел қараға шул елезенлеріні. Қараға шул Моса ауылларын, Ғали ауылларын. Әлленеше мәхәлләл, әлленеше мәшетлі. Бұлар бит 5 вақыт намаз үстіндегіне отырмайлар, шәй ішіп кіне. Бұлар күндіне аторына ішлі бит. Бұлар мотор ешілер бит. Бұларға бит бүтін Россия бүтін тірей жоқ шаққата. Не үшін? Чүнки бұлар динні мотор етіп келіп жібергендер. Дин бұларда кәсіп түгіл, дин бұларда ерек іші, иман іші. Міне шулар. Бір сұрамақшы да, не үшін әдебиетта прозада ерлер жоқ, егітлер жоқ. Міне сіз бет толы бір сіздің бұғын онда ер кішілер бар. Қазірге міне еш бұғында жоқ деген. Мен әйттім енді. Әгерде язушы әйтелер мені Тоқай қайыршы болған, тұрдық үй да болмаған, ғайлесі да болмаған, yazған бітер дейлер. Яз талантың болса дейлер, сөйлен деген еме. Тоқай қайыршы болмаған. Мына сен өмірің бұл ешеп қара қонақханаға кіріп. Кім ешей ала? Қонақханада кім ешей ала? Ешеп болмай. Ішкін тұрсан, бітті, бейесетші. Тоқай жайыққа барған, өзеткендер, ол вақытта сөздің, әдебиеттің, шиғырдың қадірі болған. Ол вақытта намысының, ол вақытта мәхаббат деген сөздің, һәм düşünceнің, ол вақытта сафлық, матурлығының қадірі болған. Тоқайны көтеріп еткендер, Тоқайға ярдәм еткендер, ол болған өмірлерінде ешеп жатқан еме. Әгер де сенің балаң ашта отыра екен, қатының ипеге ақша жоқ фәлән деген деп зарлана екен, нендей матурлық тұрында, нендей иқтисад тұрында, нендей келешек тұрында yazушы яза алмай. Мен шанмайым аның әйбет ризасына. Тоқай білән шағырыстармасындар, ол бітіліне екінші. Мен Медрес Ағданов білән біләм, Ақш көлінде бірге тұрдық. Аныңда бүтін тәлеплері бар, тұрмышқа неге. Неме? Шулай яратылған. Тоқайға шағырдар білән де, не білән де. Біздің, мисал үшін, Мәскеуде театр модасы бар. Мода деген әйбір бар бітінде біздің тұрмышта еме, театр. Біздің Қазанда спорт модасы. Әгер де Қазанда да театр, спорт білен бірге, мен спортқа қарсы түгел. Мен қысыла, мен кенге 2 шақырым езем. Мен 20 шақырым ішке весабетпен келем, көп уақытта еме. Мен электрге штангист. Мен спортқа қарсы түгел. Ләкин алар параллель барға тиіш. Неге сен бірсін көтеріп, екіншісін шіресің? Әйттім бейт, иқтисади кризисқа қарағанда миллион мәртебе қорқыныш, рухи кризис. Кірдейінде ол, келдейінде ол. Бір-бірсін суйыша баштап. Әдемдер арасындағы мінәсәбет қазір. Мінәсәбет. Елік қазір көрші-көршіге ермей. Күлнешу, хүсітлік бір-бірсін байлығынан. Бұл бір қашанда яқшылыққа бармай. Аннан біз шынды идея тоғамыз енді. Бір инглиз язушысы Хатын Қызбаға айтқан, бұл Рәсейде я ашлық, я инқилап, яғни революция деген. Революция болуын тілемейм. Балалар бар, ұнықлар бар. Алардың мотор тұрмашта ешеулерін тілейм.
Язушы боларак та, Зиннур Хснияр боларак та шуны тілейм. Чөнки инқилабның өзгәртеп құруларының, революцияларның дип әйтелгән, деме? Бір қашан яхшылыкка алып барганы булмады ул. Тислеме ул, тиссезме ул, сырмы ул, деме? Һәм монархияның да бір қашанда яхшылыкка алып барылган булмады. Бездә буларның һәммәсе дә шәшәк ата торган вакыт дип исәплим. Һәм әгәр дә хөкүмәт тарафыннан язучыга, театрларга күбрәк игътибар була икән, бу бит язучы өчен кирәк түгел. Мин күптән эшмәкәр булып та, бу кадәр гәүдәм белән спортчы булып та дәс эшләгән булыр идем. Ләкин менә шул Җәбраил фәрештә белән күрешү. Җәбраил фәрештә әйткән булган миңа бала вакытта күрәсең. Менә кирәк булганда без бит татарлар шундый. Кирәк булды, универсиада үткәрә алдым, Карагыз, шат сайын Аллага шөкер дип әйтәм. Кат-кат Аллага шөкер. Бассейн, стадион, шәп бит. Шәп бит. Үземдә йөрим бассейнга. Шул кадәр әйбәт, шул кадәр мин рәхмәтле бу универсиадага һәм үзебезнең республика җитәкчеләренә. Зур, затлы йортлар. Бит шунда 250 кеше сыешлы театр, тагын бер театр, камерный, музыкальный театр салып кую өчен шулай ук бит әлләнсә кирәк түгел. Моны эшләп була бит. Әгәр дә ихтияр булганда, әгәр дә теләк булганда. Минем Гроса романында ике герой сөйләшә. Мин ди гарәп әмирлегенә бардым. Шунда бер гарәп белән сөйләшеп торабыз. Син каян дип сорады. Мин шуннан татар, мөселман, ислам тотабыз Казан дигән шәһәрдән. Беләм, сездә бит нефть күп чыга дип сорый гарәп миннән ди. Шул. Сез ничек яшисез? Без шулай яшибез. Күп дип сорады, бензин бәясе, акчалар. Һәм аптырады, ничек бик хәерче. Шуннан мин үзем сорадым ди. Менә гарәптән романда бар. Сездә нефть бездә дә бар. Татарстанда. Климат та әйбәт. Нефть бездә хәтта сезгә караганда күбрәк ияле. Ничек сез бай яшисез, Гарәп әмирлегенең һәр гражданинның үзенең кассада акчасы бар, тогышлык, Сез рәхәт яшисез. Бездә ничек шул кадәр нефть булып, без һаман хәерче. Безгә һаман җитми. Дип сорап бирдем ди. Әйтте ди. Ходай Тәгалә безгә байлык биргән, нефть. Һәм акыллы түрәләр биреп тора. Шушы ике әйбер булганда халык әйбәт яшәячәк. Безнең татарда бар, безнең киләчәк бар. Алар киләчәктә театрга да, шулай ук әдәбиятка да, сәнгатькә дә игътибарлары тагын да зуррак булыр дип уйлыйм. Менә Советлар сагынасын кайвакыт, Мостай Кәримнәр дип бездәге Хәсән Туфаннар, бөтен халык белә иде аларның шигырьләрен, Сибгат Хәкимнәрне. Юк бит. Аларны партия, коммунистар партиясы махсус күтәрә иде, матур итеп. Аларның шигырьләрен пропагандалар иде. Шулар янында башкаларга да рәхәт иде. Язучы, әгәр дә менә моны калынлыкта китап чыгарса, мин китап нәшриятында эшләдем 89 елда, Язучы монда китап чыгарса, шуның гонорарына бер каяда эшләмичә, хөкүмәт эшендә эшләмичә, 2 ел яңа әсәр язады, бер кая эшләмичә. Хәзер бу китап гонорарына машина алып буладыр ялта. Өстәвенә. Һәм рәхәтләнеп, ул бөтен дөньясы белән әдәбиятка шул, йөреп, өйрәнеп, тагын әйбәт роман язадыр. Ул нәрсә бетте. Хәзерге гонорарга нинди машина алуды, нинди 2 ел яшәү ди. Ул синең хатыныңа 2 мәртәбә кибеткә, 3 мәртәбә базарга барырга да җитми. Менә бу турыда да әгәр дә уйласак, кризис дигән сүзгә, икътисади кризис дигән сүзгә мин ышанмыйм. Ана шул Билдербельский клуб байлары, яһүдләр нәр уйлап чыгарган бер әйбер. Менә шулар. Ләкин мин бик оптимист. Котышкыш оптимист мин. Мин үземне хәт тәнкыйтьлим кай вакытта. Тукта, бераз туктап тор, бераз пессимистрак бул. Чөнки минем башта идеялар яңа проектлар, менә бу Сәйяр фестиваль оештырып җибәрдек, күп балаларны тарттык. Театр ярдәмендә башка милләт балаларны, татар баласына тел өйрәтәбез.
iki devlet tilin iretebіз. Театр ярдәмендә. Әйбәт бит. Күңелгә рәхәт, җанга рәхәт. Әгәр дә күңел һәм җанга рәхәт икән, язучыга бүтән нәрсә кирәк түгел. Бу беренче. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.